Бүгінгі Татар Конгресінің рәсми сайтында отырған Татар табыны 19 конкурсында бәйгесінде жеңушілер һәм біздің Россия журналистлар форумында қатнашқан журналистларыбыз бүгін берді. Біз бүгін шушы кешіне біргәләшеп, нәк Тоқай әйткәнчә тел, лөгать вә гадәт алмашып аралашырбыз, бәйрәм итәрбез, ризыклардан авыз итәрбез, мастер-класслар карарбыз һәм сәнгатькәрләребезнең җырларын да ишеттербез. Мин хәзер бүгенге кичәбезне ачык дип игълан итәм һәм сүзне әлбәттә инде хәзер фатихасын беришем Дөнья Татар Конгрессы башкарма комитетының җитәкчесе Ринат Зиночка бирәм. Микрофонны җиңүчеләрне котлыйбыз. Уңышларыбыз тагын да зурлык булсын. Бу безнең милләтебезгә бик кирәк гамәлләр, чөнки шушындый milli kiyimlerimizni, milli görüp-гадәтләребезне, юлаларыбызны, milli азыкларны, ашларны торгызмыйча торып, халкыбызның мирасын без әле кайтты дип әйтә алмыйбыз. Булар барысы да кирәк әйберләр. Менә шушындый гамәлләр белән Бөтен Татар Конгрессы һәр елны бер ниндидер үзәк юнәлешне алып, шушы эшләр белән без шөгыльләнәбез. Быел татар ашларына без киләчәктә шактый актив милләттәшләребез алгынлар һәм шуны торгызырлар дигән фикердә торабыз. Рәхмәт сезгә. Мин сүзләремне рәхмәт сүзләрдән башлап китәсем килә. Чөнки менә без бу бәйгене башлаган вакытта бу кадәр киң колаш җәер дип хәтта уйламаган идек тә. Көненә интернет челтәрендә Бөтен Татар Конгрессының рәсми сайтында 28 мең интернет кулланучының катнашып, менә шушы татар табынында катнашкан һәрбер эшләргә үзенең бәясен билгеләгәннән соң, бу эшнең чыннан да кирәк һәм актуаль икәнлегенә инандык. Зур рәхмәтләрне белдерәбез, чөнки Россия Федерациясының уннан артык төбәгеннән йөзләгән эшләр, ул йөзләгәннән соң интернет кулланучылар үзләре бәя биреп, билгеле бер санга килделәр. Димәк, biz менә бу эшнең кирәклеген, актуальлыгын аңладык һәм киләсе елларда да сезнең шушы улы бер хәрәкәткә әверелгән бу эшне масса күләм мәгълүмат чараларында бик актив яктыртуыгызны сорар идек. Бөтен дөнья Татар Конгрессы сайтында тавыш бирү юлы белән сайланган һәм 3нче урынга лаек булган Айзилә Рәхмәтуллинаны чакырабыз. Айзилә Рәхмәтуллина 3нче урын. Матур, гаҗәеп эшләгән урамалары, пәһлеваннары, бәлешләре белән Сиринә Сафиуллина лаек булды. Сиринә ханымга бер соравым бар. Беренче урынга лаек булган, үзенең аш сулары белән Татарстанга танылган Мәрьям Миннегол.
караганнан соң, эшләрне караганнан соң, оештыручылар Гран-прига лайык дип Зөһрә Валиуллинаны язды. Рәхим итегез. Sizler bu masa faydalı ikeninde etseniz Selam Kazan. Tağın kildim. Sıylar kugil türünden. Oynar selam alıp kildim. Şiiri canlı Celil'den. Kuşteneşke alıp kildik. Kış dilleri, şekşekler. Күңел бирip pişirilgen gülbenekler, şeşekler. Halkımızın gasırlardan kuşken күңел жылысы. Ongan bulgan hanımlardan ikmek en zor, en ılısı. Yürek hissin kuşup var da pişirilgen tabınga. Yakınlarını hem dostlarını saylav yazsın tağında. Temli bulsun her rizıkta, sıklansınlar dem tatıp. Pişirgen Kujabike'nin yüzleri tırsın balkıp. Kıstıbayı, vak belişi, gübediye, işpişma, soklar biz tataraşları. Biz birgelep tutunsak. Men şahsen özüm bunday Grand Prix alırmın dep даже başıma da getirmedim. Çünkü men gündelik her bir xotin qiz ishlaydigan ishni ishlayman. Men yoratam. Men belekeyden mine o'zimni bile bilgandan beri ilk avulda bizning avulda turadi repetitivstinada kalendar ilinib turgan edi, deymi? Shu kalendardan men har bir osh suv demay bir pishiradigan retsept bo'lsa, men ularni yirtib olib, kesib, defterga yopishtirib bora turgan edim. Ko'pmi rizq buzib tashlaganmandir ol chaqda endi olsin. Eniden qo'shirib da tashlay turgan edim. Shuni kelgan ever endi mine kichkinadan eniyim bek usta osharga pishirga shek-shekni iskitkish pishire diriydi, hozir endi pishirmay olindi. No qizim үйрен, men esen chaqda үйрен dedi. Yani bilen pişirem de hani men etdim. Үйренмим de men buni oşamim da men buni үйренесем de kelmey pişiresem de kelmey bigirrek avırış bit bu deyip turgan edim. No yani hazır pişirmegech qıtık kelep pişiresi kelegine bit endi. Pişirem. Şek-şek de pişirem. Uramalar da pişirem. Шын көңілден шушы конкурста катнаштык. Мен биринчи тапкыр эле катнашуум. Миңа бик ушады. Мында коллектив булдык, бир семьяга айланып биттик. Барыбыз да оңлашабыз, сирлешебиз, барыбыз да бирге шулай калырга язсып. Тортогон конкурсунда тоже биринчи тапкыр катнаштым. Эгерде энди кеңешлер керек болгон убакытта менен Мерием апа менин клубунан да кеңешлер сурай турган идим. Зөһрә Валиуллинадан да сурайдым кеңешлерни. Ошарга пиширге яратам. Кичкенеден эни биле биргелеп, эни биздин камыр ризыкларын яратып пишире турган, сен нерсе пиширесиң, эни деп биз сиңлим билен үстел оюна килип отуруп, аны биле биргелеп пиширедик. Азыр энди шул өзүмдүн да конго сиңип калган, азырда шул давам этет. Шул тертипте. Эгерде бирер камыр ризыгы пиширмесем, мага нерселер жетмеген шекилли. Мен өзүмө рахатлык һәм көңүлгө рахатлык алам. Тынычланып калам камыр ризыгы пиширгенден соң. Татар табыны бәйгесендә ханымнар бик актив катнаштылар. Бик тырышып аш сулар әзерләделәр. Аларында инде конкурс битсә дә менә әле һаман да Татар табыны 2019 хэштеги белән куеп баручы татарларыбыз, пишекчеләребез бар, рәхмәт сезгә кызлар. Һәм менә бу уман тырыш хуҗабикәләрне бөтен дөнья татар конгрессына рәхмәт хаты белән бүләкләсе килә. İtibar bilen tıklağız Larisa Şeveliyeva. Hem şevabız. Рәхмәт хаты булай диелгән. Милләтебез алдындагы олы хезмәтләребезне искә алып, телебезне, мәдәниятебезне, гырыф-гадәтләребезне, милли ашларыбызны саклап калуда башкарган зур эшләрегез өчен бөтен дөнья татар конгрессы сезгә зур рәхмәтен белдерә. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхразиев.
Рәхмәт сезгә. Һәм Руфия Шайдуллина Самарадан. Гүлүзә Василова. Гүлүзә Василова. Эльмира Нигматжанова. Нигматжанова Эльмира. Минзиля Галимова. Галимова Минзиля. Minzile belişine Tatar tabını 2019 yıl bazıları biz şok katta o belişke. Minzile umışlar sen ayağıma bik motoru belişi. Минзиля Галимова. Финзия Газизова. Австралия. Австралияда koydup jitelmediydi. Ama o yayında kayda koytkaç tapışırlar biz bileğe. Yok. Капитан деген шигырны укып китәсем килә. Капитан! Карап кумга бата. Әйе. Суа түгел, кумга. Түгел буын гына. Халык бата. Иртә әле атылырга. Аш күселәр сибелделәр тирә-якка. Күлне чыгалсалар, исән калыралар. Ә батсалар, аннан инде кире кайтмыйлар. Без диңгездә идек. Аңа кадәр океанда мин хәтерлим елгаларны, саф чишмә суларын, мин хәтерлим горур экипажының биек кызуларын. Без батырга тиеш түгел әле. Бәлкем язмыш ялгышкандыр. Бәлкем каргыш ябышкандыр безгә. Нух кимәсе йөзә. Капитан! Ярдәм кирәк дип сигнал бирик. Бер кызыбыз белән бер улкайны пәйгамбәргә биреп җибәрик. Уңга борыл. Уңга таулар үскән, биек таулар, ташлы тимердән кадерләрлек бер ни калмады. Ни кадерле газиз гомердән, әйдә бәрел шул тауларга дустым. Әйдә таулар бәрелсен безгә. Бер ни булмас. Таш тимер тәнебез урын бирик давылга, җилгә, таратсын ул комны кире диңгез ярларына. Капитан, кем әмере зур карапны батырырга? Дулкыннарда, биек дулкыннарда атынырга безгә. Атынырга. Капитан, сиңа иртә әле атылырга. Рәхмәт бик зур. Milli Aşları hem Medeni Halkara Asosiyatsiyası бүләкләре белән бүләкләнәләр. Әлеге бүләкләрне шушы Татар Milli Aşları hem Medeniyeti Halkara Asosiyatsiyası җитәкчесе Резидә Хөсәенова тапшыра. Гөлгүнә Сабитова. Субханаллах. Гөлгүнә Сабитова. Розалия Килметова. Рамиля Закирова. Гүлшәшәк Мусина. Зөлфия Якпарова. Bilesiniz, bu җиңүчеләрне biz билгеләмәдек. Bu җиңүчеләрне менә безнең бөтен дөнья татар конгрессының рәсми сайтына кирип, караучылар үзләре билгеләде. Шуның хәтле күп кирделәр, нык карадылар, тырыштылар. Менә без шушы бәйге оештырган вакытта безнең халкыбызның шушындый бай, мотор, тәмле ризыкларын аны күргән саен без аны гел карап барабыз, инде гел карап тордык. Шак катып сукланып утырдык. Бай безнең халкыбыз мотор киемнәргә дә, мотор җырларга да, милли ризыкларга да бай. Безгә шушы ресторанның хуҗабикәсе Резидә Хөсәенова үзе мастер-класста күрсәтәчәк. Тәмле булсын ресторанында менә сезне шулай каршылавыма мин бик шатмын. Без инде бүген бу безнең кызларны һәрбер кешене инде таң калдырып булмый. Бүген без сезнең белән кыстыгы әзерләрбез. Тары ярмасы белән. Аны бит инде безнең әбиләр элекке заманда әзерләгәннәр.
Meğayilini şulay diye buyurun indi. Berenge bulmagandır indi. Belki tarı yarması bulgandır. Şuna göre tarı yarması bilen ezirlegenler. Onu bir küp tübetlerde ezirlemiyorlar. Mene min sizge şu unutulup kalgan kıstabını gözükmek diler, türlü şeyler. Şuna dizgine ona yasak küsetirmen alabilirse. Biz indi onun kamerın her vakitte da mene şulay koymak bilengine basabız, koraptırırız eli, şuna göre onun kamerın dik demli bula, yumuşak bula, ezilip duratırgan, haydi kişanı suğa basa indi. Mene şulay bir yumurta kalına koymak, min indi ezirledik biz sizge, mında indi min sizini silitirgan rizikinin ezgine sekretlerini indi. Mene şulay ezip güne şey sudası salabız, tuz silip jibereriz. Mene sizin tübetlerde şulay tarı yarması bilen ezirliler mi? Mürşek var mı oluşundaydı? Tarı yarmasını indi min aldan pişirip koydum. Onda onu biz pişirdik. Hem kıra ittirip soğanını kızdırıp saldık. Mene bizden indi kamar riziklerin neşik gene pul bilen işlemeyin diysen de bardır pulunu sırı indi o. Mene hazır pul bilen izi bitireriz biz onu. Bu üzükmek. Evet. Kıstabıy, bizim şey kıstabıy, mişerlerde yine kıstabıy diler, sizin yoklarda. Tatarlarda da kıstabıy diler. Kıstabıy diler. Niyaka tatarları. Türlü tübetlerde türlü şey eyteler imdanı. Hazır indi izlendirip bitireriz. Bizden indi gidip tarafa vakit yok. Ezrek bir 15 minut biz indi her vakitte da kamerını yalıttırırız. Yalıttırıya gerek kamerını. Mene şulay tübetlerine salıp koyan. Hem ettirip şulay jeyeriz. Mene şundi kışkine yine bunun kıstabılarımız bulan. Mene şundi soğuk bile yine hazırlayın kisiyem. Mene şulay maturlar bulsun indi kızlar. Mene şulay tabağa salarız. Onda bitince biz ne indik Allah'a şükür. Mene hazır kine siyine indi kızlar. Bik şaklanan. İlk bik yuguydu. Üzbek. Türlü restoranlar idi. Hazır tatar kalıp rızığına. Mene şulay istemlik bileler. Hem indi mene bu beygiler de bit ol. Şunun için iliştiriler. Tatar kalıp rızıklarını unutmazkan. Hem dünyaya taratırlar. Mene şulay. Mayını biz kıstabını yasagan vakitte min yaratan mayını bu yağında, o yağında mayla koyarlar. Mene şulay. En birinci biz mayla koyarız. En birinci. Çünkü onlar yasagana sığına maylamayız. Bu bir caylı bular. Mene şulay. Mene burayı ittirip koyasın da. Bunun üstüne mısırın tavuğu koyup barasın. Mene o yumuşarıp saltıkta bilen tirip yutup kırmızın. Mene ucu bu yağı araymayla maylandı. Mene şulay ittirip yeriz deyince şulay patlar koyarız. Hem arkadan alarız.